Бу күнні районыбызның 188 9 сыйныф окуучусу имтихан тапшыруу пункты болгон лицейга жыйылды. Мен инде быйыл 9 сыйныф окуучуларын чыгарам. Алар инде бүгүн рус тилинен имтихан тапшырууга келдилер. Аларга инде оңушлар тилейм. Мен алар үчүн бик табышылам. Бик жакшы нәтижелерге эреширлер деп уйлайм. Имтихан уздуруу процедурасында быйыл бираз өзгөрүшлөр да бар. Алар имтихан материалларын интернет аша кабыл этүү, бланкларын имтихан кабыл этүү пунктларына сканер аша уздуруу кебек процедураларга карый. Бүгін біз рус тілін білеміз. Мен қаушамай менде әйбет әзірлендім, варианттар шеп шықтым. Міне әйбет күні математиканы біліп шыққан ең. Оған қорқыныш түгілі бұлай қарағанда. Просто анам парасынан соңына замкнуты бұлғаш деген әзір кішілердің қаушата, бұлай бір қорқынышы да ебаны. Аларны оңышлуызу үшін апробациялар уздырылды. Окутуучулар да, окуучулар да имтиханга әзірлік белән келди. Biz indi bu imtihan беру процедурасını үттек, hem ул күбрәк сиңа этәргеч, hem ышану бирә. Безнең рус теле укытучысы бик әйбәт әзерләде, консультацияларда йөрдем. Быелгы имтихан нәтиҗәләрен укучылар Россия Федерациясе дәүләт хезмәте күрсәтү порталы аша да белә ала. Гадәттәгечә паспорт мәгълүматлары буенча кирип, РЦМК сайты аша да белеп була. Нәтиҗәләр 2 атнадан билгеле булачак. Имтихан нәтиҗәләре буенча апелляция бирү һәм аларны карау процедурасы үзгәрешсез калды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.